Кояшлы ей күңелле ей, бер мәл генә кеүек кадер китер үтеп. Йылы көндәр, айлы төндәр, табигать сакыра ял ит кысагында. Бейек таударда таңда каршылан, усак янында дәртләнеп йырлан. Ямгырлы кистәр калырдар исә, ямлы яйдар үде рәхәт күңелле безгә. Бу бәхетле һәр көндө яны, бу рәхмәтле барһына яны. Һәр көндө яны, бул рәхмәтле барһына